Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбир темалар турында кыскача. Bir нәрсә дә ярдәм итми. ГЭС бистәсенең 829 йортында яшәүчеләре яңа күршеләре белән канәгать түгел. Хөрмәт һәм мактау шолда машина төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Һәр бер идарәче компанияда җылылык бирү мөмкинлеге бар. Бу хакта бүген безгә башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Аның сүзләренчә, җылыту сезонына барысы да әзерлек паспортлары бар. Идарәче компанияләргә чоллы җылылык шелтәрләренә гариза бирергә генә калды. Бер тәүлек эчендә ул каралачак, шуннан соң коммуналь хезмәткәрләр фатирларга җылылык бирә башлаячак. Бу атнада турбалар җылы булыр дип планлаштырыла. Кытылу мөмкин түгел. ГЭС бистәсенең 829 йортында яшәүчеләр күп еллар дәвамында тараканнар һәм кандалалар белән көрәшәләр. Бу проблема белән алар безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать иттеләр. Йорт хуҗалары әйтүенчә, бер нәрсә дә ярдәм итми, агу бүтән коткара алмый. Минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова аларның проблемаларын ачыкларга тырышты. Розалия Гасимова ГЭС бистәсенең 829 йортыннан 2 ел элек күченгән. Аның сүзләренчә, тараканнар һәм кандалалар ул вакытта ук күп булган. Хәзер шаллылы бирегә үз фатирын тикшерү һәм тәртипкә китерү өчен генә килә. По 50 штук по мне лазили. Я всю ночь вот так. Ну так. Мама говорит, дочка старшая, говорит, мам, как ты там живешь? Она мне забрала. И все, я там жила. Йортта яшәүчеләр бөҗәкләр белән ничек көрәшергә белмиләр. Алар әйтүенчә, аларны агулау файдасыз. Бернинди дә чарада аларны куркытмый. Их, видно, того много развелось, что это. Мне кажется, санкции надо вызвать. Обязательно. Потому что так, если поодиночке бороться, это бесполезно. Вот я уже столько средств использовала, что только не покупала. Все. И через дверь заходит везде, не знаю. Вот я как приехала в этот раз, пока не видела, но я не говорю, что их нет, потому что они, может быть, есть. Я же приехала и уеду, понимаете? Я же здесь не живу. Но в комнате у дочери нету, потому что у нас везде все, как Роза говорит, везде все насыпано. Тараканнар һәм кандалалардан тыш ГЭС бистәсенең 829 йортында яшәүчеләрне подъездда дымлы җыештыру булмавы борчы. Чаллы халкы үз бәләләренең сәбәбен, тәртипне һәм чисталыкны сакламаган кешеләрдә күрә. Шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, 829 йортында җәмәгать урыннарында бөҗәкләрдән эшкәртү якынча 2 атна элек башкарылган. Ранее от жителей заявок на проведение подобной уборки не поступало. По сообщению управляющей компании, влажная уборка подъездов производится согласно графика 2 раза в месяц. Она была 5 и 26 сентября. Барлык сораулар буенча да халык һәр вакыт үз идарәче компаниясенә мөрәҗәгать итә ала. Айзилә Шаймөхәммәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 6 ел дәвамында республика машина төзүчеләр көнен чалда билгеләп үтә. Бу юлы да традицияләрне үзгәртмәделәр. Бәйрәмдә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул шәһәргә заводта хезмәт куючыларны котларга һәм яхшы эшчеләргә бүләкләр тапшырырга килгән. Тантаналы чара орган залында узды. Вот это классно, это нужно. Республика рәисенә республика машина төзелеше казанышлары күрсәтелде. Әйтик, бу мини-техника бөгелмәдә җитештерелә. Ул тар шартларда төрле бурычларны үтәргә мөмкинлек бирә торган профессиональ тулы приводлы машина. Шулай ук оборона сәнәгате өчен эшләнгән техника да күрсәтелде. Это самоходное беспилотное шасси, то есть оно управляется дистанционно оператором. Если на машине установлено вооружение, может вести огонь на переднем краю, может возить раненых бойцов с переднего края, может возить боеприпасы на передний край. Рөстәм Миңнеханов үз мөрәҗәгатендә билгеләп үткәнчә, республиканың хезмәт коллективлары санкциялар шартларында куелган бурычларны лаеклы хәл итә, яңа эшләнмәләр кертә һәм җитештерелә торган продукция күләмен арттыра. Барыгызга да исәнлек, иминлек, эшегездә һәм шәхси тормышыгызда зур уңышлар. Рәхмәт сезгә. Орган залында предприятие җитәкчеләрен, тармак ветераннарын, шулай ук машина төзелеше династияләре вәкилләрен бүләкләү тантанасы узды.
Мәсәлән, КамАЗдан Вотинцевлар гаиләсенең гомуми эш стажы 145 ел. Вначале мы приехали, после приехали мужа, братья, сестренка приехала, затем племянники мои приехали с Удмуртии, затем вот все так потихонечку и устроились, и мы как-то сейчас всем хочу сказать спасибо. Бүген Татарстанда якынча 4000 автомобиль комплексы предприятиясе эшли. Аларда 124 мең кеше хезмәт куя. Бәйрәм хөрмәтенә алар өчен концерт программасы да оештырылган иде. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Стандарт ая киеме һәр кемгә дә туры килмәскә мөмкин. Күпләр ботинкалар яки сапоги сайлау кыенлыклары белән очраша. Ая киемен сайлаганда уңайлылык мөһим фактор булып тора. Һәм моны Үзәк сәүдә үзәгендә Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Күргәзмә элеккеге балалар дөньясы кибете бинасында үтә. Иртәдән күргәзмәдә кеше күп кышка озак калмады. Суыклар көтмәгәндә башланмасын өчен җылы һәм уңайлы ая киеме сатып алырга кирәк. Көзге кышка ая киемнәре игътибарга лаек. Иратлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, хатын-кызлар өчен үкчәле һәм башка төрле ая киемнәре. Төсләре төрле, сайлау мөмкинлеге зур. Все изделия, и это в данный момент, обработаны водоотталкивающей пропиточкой. Пропитка не дает проходить влаги, соответственно, ноги будут сухие, теплые, не промокает. Подошва вулканизированная идет на литьевой основе. Вулканизированная на литьевой основе, в принципе, это она не проклеенная, не прошитая. Она идет спаянная с кожей, что тоже не дает проходу влаги. Авальгус деформациясы аяклар шишуы белән интегүчеләр өчен киң табанлыклары башка төрле проблемалы аяклар өчен Белоруссия ая киемнәре иң яхшысы. Обувь выбираем по качеству и как удобно ноге. Но очень удобно, легенькие и тепло. Менә бабайга полуботинок алдык, көзгә киергә. Все нормально. Бу әле барысы да түгел, монда шулай ук үз киемнәре дә сайларга мөмкин. Бирдә пуховиклар, дубленкалар һәм курткалар бар. 2 вещи здесь купила. Вообще турецкий товар очень хороший. Вообще качество, а цена. Просто цена. Я была поражена цене. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе 7 октябрьгә кадәр Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Алабугада Тынычлык проспекты 28 Иллюзион кинотеатры. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Это свершилось. Камчатские деликатесы в набережных Челнах. Цены от производителя. Щавыча, красная икра, белорыбица. Наша гарантия, наше качество. С 30 сентября по 8 октября. Площадь УДК «Энергетик». Время теплых подарков в магазинах «Победа». До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.